хәзер язучы Газиз Мөхәммәтшинның «Икәби бәрәңге ала» дигән хикәясе буенча эшләнгән радио тамашага колак салып үтигәле. Уенда Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары катнаша. Сентябрь азаклары. Кояшлы җылы көн. Ике әби яулыкларын арттан гына бәйләгәннәр, бишмәтләрен салып көнбагышка элгәннәр, чулпларын шылтырата-шылтырата, ашыкмый, кабаланмый, үз җайлары белән генә бәрәңге алалар. Әбиләрнең берсе 75 яшьтә. Икенчесе аннан яшьрәк. 71дә генә. Алар казыган бәрәңгене 85 яшьлек бабай ындырдан ишек алдына ташып тора. Ул лапас капкаларының икесен дә кире ачып куйган, капчыгына 3 чиләк бәрәңге чүпләп сала да, җилкәсенә күтәреп сукмак буйлап китә. Шулай әкрен генә әйләнеп, әбиләр белән өй арасында йөри. Әбиләр белән сөйләшми. Тегеләре бер туктаусыз ләштит сатсалар да, тукта ни сөйлиләр икән тыңлап карыйм әле дими. Бәлки тыңлар да иде, ишетми. Кулагы катланганга 15 еллап бар инде. Ә безнең кулаклар Аллага шөкер ишетә бит әле. Шулай булгач, әйдәгез, бу форсаттан файдаланып, әбиләрнең сүзен тыңлап карыйк. Яшәби дип күрәгенә 2 тапкыр баса да, бәрәңге төбен актарып чыгара. Кулакларында калдырма, бөтенесен Бигрәк тирәнгә утырткансыз быел. Моңа көчтә җитмәй. Беләксез калырсың исәпкәем. Бәрәңгесе булса ярар иде тагын. Шим юк бит. Безнең бәрәңге кәрбәләгә хәтле. Батыргының яртысы да чыкмас моннан. Чыкмай. Ай Алла, битләрдә калмады. Менә бит бигрәк тә юк бит. Бәрәңге менә бу. Әле аның яртысы җиргә күмелеп кала тагын. Җире калды. Турмаларсыз инде, сыңа таба, эш биткәч. Юк, миннән булмый. Җиздән караса кара. Без үзебез җизнәң белән айына бер бит бәрәңгедә ашамыйбыз. Малга кушкыртка ашатып бетерәбез. Китәле куякларны. Кыш. Көндә иртән казанга 2 бидрә бәрәңге салам да, шуны тиеп көрпә белән булгатам. Көрпә булмаганда, салам, шулай итеп ашатабыз. Нәмәкәйгә интегәсе шул хәтле. Бер портка белән бер портка күп кирәкмени. Бик интегеп ятыр идем мин булсам. Малайларым, кызларым җибәргәнне тик ашап ятыр идем, рәхәтләнеп бер дөньясында. Мал асрамый ничек яшәйсең? Ни дөнья белән дөнья көтәсең? Шәкәр күтәреп көндә кешегә сөт сорап йөрерсеңме? Исә. Без гомер буена малсыз тормадык, Аллага шөкер. Абзар тутырып сарыгын асырдым. 2 сыер сауган чакларда булды. Аның янында тагын танасы, бузавы. Соғыш вакытында да ниндәй нәрәт кайтса, иң башта безгә килеп керделәр. Бездән алдылар. Җизнәң Сталинград фондына гына да 4 сарыкны җитәкләп илтте. Юннары да алынмаган әле. Түтәй. Кичә син үрдәк тазартып йөргәндә яңа бәчет кайтты. Җиздә укып күрсәтте. Япон белән Кытай ягында әлегә бик каты сугыш бара икән дигән. Американмы? Американ. Шул тагын бик нык сугыша икән. Бер бәләкәй генә Вьетнам дигән халыкны буйсындырам дип әйтеп әйтәлик. Сез кайчанда булса барыбер минем кул астымда булырсыз дип әйтәлик, мөртәт. Ходай күрсәтмәсен. Бәләкәй халыкка рәт юк бу дөньяда. Алла ярдәм бирсен мискиннәргә. Бу Американы да яшәтәч төсле гел сугышырга кычырайда тора. Өендә тыныч кына чәй эчеп утырса ни булган? Беләмени алар шәйтәмен. Ул якларда иртән торсаң кофе диби. Каралы җиздәйне. Нәмәгә безгә карап торасың? Җизнәй. Әсәрәк ял итеп ал. Мине сөйләмим икән буларды инде ул. Аңларга тырыша. Юк, сине сөйләмибез. Сугышны сөйлибез. Сугышлар булмасын.
тынычлык, иминлек белән яшәргә язсын дибез. Син әйтәм. Син бар, кер. Чәй эчеп чык. Самавар суынмагандыр әле. Яңа гына гөжләп утырайы. Бар. Бер үзе içмәй бит ул. Юк, эчерерсең аны. Мен кич ашка китәм. Самаварга күмер салып кайнатып китәм. Эштә ят, интегеп утырмай йокла димен. Тәки мине көтеп утыра. Нигә мин бер үзем чәй эчеп ятайым дие. Менә дивана түгел диң син аны. Дивана булыр ул. Күңеле тартмый. Нишләп ялгыз башы чәй эчеп утырсын? 59 ел бергә яшәп, бер түшәктә җыклап, икегез бер кешегә әйләнеп беткәнсез инде. Ходай тагын гомерегезне бирсен. Ул балаларыгызны әйтәсеңме? Берсеннән берсе уңган, берсеннән берсе тәүфикле, берсеннән берсе урыннарда эшләйләр. Аллага шөкер. Миннән булмады инде. 30 яшьтән ятим калып, укыта алмадым. Үзләре дә ялкау булды, каһәр суккан нәмәкәйләр. Мин укырга китте дип торайым. Ул кибән артында тәбәкә тартып ятар иде. Иптәшләре кайтканда гына шуларга ияреп кайтыр иде. Бер нәмәкәдә булмагандай күзен тундырып, "Инәкәй, үлем, кырсагым ачты, давай яшарга бир" дип, имансыз. Менә тирә бүгенге көндә бузау көтеп йөри, үз башын үзе кадерсез итеп. Укыса, зур урыннарда эшләмәс иде мине. Өстәл башында телефонын читтәтеп кенә утырыр иде. Үзе кешеләрне кушыр. Эй, нахак бәлә тагасың. Бик әйбәт эшләй бит. Тагын ни кирәк? Эчмәй, хатын-кыз димәй, азмай, тузмай. Тетекәем анысына мең шөкер итәм инде. Намаз артларыннан теләйем. Хатын-кызлар аның хәзер хатын-кыз төслемен. Zaman ахыры җиткәндә, ире хатыны хайван сүрәтенә кирип бергә йөрер дигән сүзләр дөрескә килдеме? Килде. Килмени. Менә минем акбай киленен ал. Югыйсә карап торуга акыллы гына төсле бит инде, укыган кешедә. Былтыр шуларның кәме буендагы дачаларына бардым. Анадан тума шыр-шәрә тик йөри. Ике тешенә ике тар гына чүпрәк каплаган. Карап торсаң, әдәм тәгәнәсе инде менә. Пөт ташка үлчеп чыңакыра күрмәсен. Киленкәем дидем. Ник булай йөрисең әдәм араларында уялмыша дидем. Әллә күрмәккәйләрең юкмы? Ана бит күзем күрмәймени күпме ирләр йөри тирә-ягында дидем. Бар тизрәк кеше кара нәләт укыганчы өстеңә киен дидем. Әллә миңа кояшта кызынырга да ярамыймы дип мыгырдана такта өйләренә кирип китте. Менә исәр. Күрәселәрең булса күрәсең аны. Эш кая керә инде? Кая астына? Картайгач та күрсәтә. Шулай булмай түтекәем. Әйттеңме соң? Без яшь якта бердә шәрәләнеп кызынып ятмадык дидеңме? Эштә шүбек җибеннән үзебез сугып кигән күлмәгыштан, аякта тулайык белән чабата булыр иде. Кулда йон беләкчә, башта төшереп бәйләгән яулык. Шуның белән көн буена кызыл кояшта урасың бит әле. Инәкәеңнең башы кайы? Бала имезәсең. Анысы бакырып чүмәлә төбендә ята. Кайда ул кояшта кызынып ятулар? Хәзер ирәяләр түтекәем. Авызларына бөтен нәрсәне хөкүмәт каптыргач, шулай ирәя, шулай бузыла балачага. Сабантуеннан соң әбекәем бабакай бик сагындым дигән булып Нәфиганың олы кызы Хәния кайтып киткән булды бит әле. Әнә тегеләрен дә сап. Инде 4-5 ел кайтканы юк иде. Менә шул әдәм рисвай итеп китте бит имансыз нәрсә. Эй, илаһым, җизнеңнең дә минем дә нерваларыбызны калдырмады исәркәем. Диләре, төн буена капка төбендә утыргычка утырып чыгалар. Астагфирулла. Иртән мин кәҗә саварга торгач кына кирип ята. Ай Алла. Күлмәккәе бөтенләй юк дип әйтерлек. Арт йомырларында капламаган ристанны. Ай Раббы. Җизнәң шуны күрде дә кайтып кыруына этитеп сүкте. Алланың каһәре суккан нәрсәкәй. Әбиең белән бабаңның картаймыш көннәрендә бөтен авылга дискотекага кайттыңмы ни? Күзеңне башыңны тундырып дие. Менә әбекәйгә. Самаварда куя алмыйсың, идәндә юа алмыйсың, бер нәмәкәйдә эшли алмыйсың. Иелдеңме шәрән күренә. Булай йөрмә минем алдымда. Кайтып кит бүген үк. Намаз артыннан каргармын дие. Үзен нәмәкәйгә шунан соң. Җизнәңнең сүзенә каршы. Нәмәкәй дисен.
Хәзер 20-нче вик дигән тора, имансыз. Вик дигәне? Нәмәгә икән соң аның? Әллә ни там политик сүз булмасын? Белмәйем. Сорарбыз әле. Көчкә кайтарып җибәрдем. Инәсеннән хат килде. Картая котырып беткән икән, наша дедушка диеп кайтып әләкләгән. Аларны әрләп тә, кыйнап та булмый хәзерге вакытта. Суксан хәзер бакырып кәнсәгә чабалар. Закон үзе шулай диеп тора. Бабалары шикелле 70 ел дөнья көтсәләр ни әйтерләр икән? Бабай дурак түгел, акыллы. Без үзебез дураклар диеп әйтерләр. Ни буш? Каралы түтәй. Шушатнада Азәрбайҗанга да 50 яшь тулган дие радио әйтте. Кайсыл тагы? Теге бар бит әле Тау халыгы. Нефтен бик күп чыгарган җир, Миноградлы як. Кафияның кызы шуннан бер тартма миноград җибәргән иде бит. Килгән шишереп беткән утынлыкларны чыгарып тиктеләр. Әйтәсең икән. Дәүләт булып иешуларына 50 ел тулган шул. Шул көнгә хөкүмәт бурычларын да үтәп бетерделәр дие укытучы әйтә. Телевизорда сөйләгән бит. Карале, нигә аны теле диделәр икән соң? Хәтер акыллы сүзләр сөйли бит ул. Син әле нигенәк почтага кирип телеграм сугып дисәң, анысы теле, шылтыратыйм дисәң, телефоны тагы, анысы да теле. Бала-чага кушайынданы юри, мыскыл итеп. Үзләрен генә акыллыга шутлап йөриләр. Шулайдыр ул түтәй, шуннан да. Былтыр Аркияләргә барып аярым тырып кайттым бит. Шунда моның мин барган көннүк ярты мискә сөтле аша калды. Җылытып бирсә, үзем дә ашаган булыр идем бит. Әрәм итмәсем. Үзем гәзләрен бара белмәдем, курыкты. Эштән кайтты да, шул ярты мискә ашымаган, нитмәгән, менә дигән тәмле ашны Тулит дигән бүлмәләренә керде дә, гөбердәтте дә тишеккә салды. Кызым, дидем, минем бу Тулиткә керергә бүтән йөрәгем җитмәй. Моннан бүтән тишегенә дә утырасым юк, дидем. Аш өстенә утырсаң, кырышып катарсың. Давай миңа билет ал, килгәндәге шикелле такси дигән машина шакырт. Мин утырмайым, хәзер үк кайтып китәм, дидем. Менә бит диванакай, газны бирала бит ул. Җылытып бирсә, үзем ашаган булыр идем. Аркыя көлә, аңа көлке. Инәй, кайгырма. Ул тукмашлар әллә кайчан кәмегә агып китте инде дие. Беләсеңме, түтәй? Белмәй ни. Безнең киленнәр дә шулай. Ташылар магазиннан ситке сумка нигъмәт. Колбасасын, балыгын, прәннеген, майын, шикәрен, җимешен, төрле кәнсирләрен ашанкәй дигән булалар. Аша диләрне рәхмәт иннансы. Яртысын ашап каламы юкмы? Кич кайталар да калганын барын җыеп, каткан инде булар диеп тыштагы тартмага чыгаралар да түгәләр. Үзләре тагын ситке тутып магазинга чыгып китәләр. Ул калган продуктыга ни булган? Аны миңа ашарга ярамыймы ни? Элек яртысынык әпәкәй күрмәенчә ашкайын тегеп яткан чакларда булайы дип сөйләсәң, берсе дә ышанмый. Көләгенә, дөньяда шундый тормыш буламы ни? Әкият бу, әбекәй диләр. Каралы, түтәй. Әкият дигәндән безнең Рәкитә айга менеп кисәсенә ком салып төшкән дие. Син ишеттеңме? Ишетмәй ни. Кичәдән бирле бөтен радио, телевизор шаулап тора бит. Шуннан да шул нәрсәкәй дөрес микән? Аял бер нур гына бит. Анда нидә ком булсын? Рәкитә ничек менеп җитсен дин? Ничә миллион чакрым бит ул, игешеге юк бит аның. Әбүгали синәпсенең өйрәнмәгән булсалар. Рәкитәсе менсә дә кайданың лумы балчык ватарга. Лум белән ватып түгел, бораулап алган диләр, түтәй. Борауларга айда нинди борау булсын? Балчыгының чабасында ди. Кая ул Рәкитәнең кисәсе балчыгын салыр да. Язалар бит, сөйлиләр әкияте. Яшь әби белән карт әби җир йөзендә теләсә нәрсәгә ышанып йөрүче бер катлы кешеләрнең булуына гаҗәпләнеп, үзләренең
андый кешеләрдән акыллырак, хәйләкәррәк булуларына куанып, бәрәңге алуларыннан туктап, рәхәтләнеп, кеп көләләр. Булар нигә көлә микән, шуны беләсе дигән шикелле кызыксынып, күзләренә карап торган бабайга да бер-берен бүлдерә, кычкыра, хәлне төшендереп бирәләр. Карт, Рәкитәне сөйлибез. Нәрсәне? Рәкитәне айга менгән ди, башыга алып төшкән ди. Әйе. Ана сөйлисез. Рәкит айга барып кунып, ай туфрагын алып төште шул, төште. Анысы дөрес. Булдырып тора хәзерге халык. Шулай диде, капчыгына 3 чиләк бәрәңгене салып, кайбер урыннарда көнбагыш төпләренә абынгалап, лапаслар ягына юнәлә. Айбикәнең түтәсе килеп китте бит әле. Мәсуфәсе Карамалы күлдән. Юк әле түтә ишетмәгән идем. Шулаймыни? Шул Мәсуфә беркем безгә килеп утырды. Сарыкларны яңагына ябып киреп ашка утырган идем. Нәмәкәй эшләп, хаҗәйс тугысын бер дә карамый ул Айбикә дие. Бүтән әйберләре ватыкта җимерек дие. Сәгатьләрен җибәрим дигән идем, сәгатьләре йөрмәй. Тукмагына трактор тимерләре тагып бетергәннәр. Тик утырган шиягълыгымның читен бүгеп алыйм әле дисәм, машиналары текмәй, алганнан бирле майчырайы күрмәгән калтырдак-калтыр энәсе күгәреп беткән. Ятып торайым дисәм, караваты кәкшәннәп беткән пружинасы ян башына кирип китте дие. Обырнылары уң якка кыйшайган, дир-дир селкенеп, авып китәргә генә тора. Хәзер басып үтүдә булмыйны диеп, куркып кергән җиремнән кире чыгып йөгердем дие. Радиоларын сөйләтәем дип борсам, сөйләмәй, эшенә үрмә күч уялап беткән. Сикереп кенә менеп атланайым да урман буйларыннан бер шаптырып кайтайым әле дисәм, лил сәпитләрнең тыны чыгып беткән дие. Менә җүләр, ишетәсе колакларым булгач. Мәсфәнеке шикелле умарта гәүдә белән сикереп кенә лил сәпиткә менеп атланырсың. Җиде пыт бит ул. Нишләп дөнья көтәргә тырышмай ул Айбикә дие? Ничек көтсен? Бар тапканын малайы талап алып ишеп баргач. Шулайдыр шул. Аның бәләкәй кызы бабакай әбекәй диеп гел бездә ята. Бүтән нәрсәләрен сөйләп бара. Әтәм кая китте дисәң, Мөслимгә дие. Нигә китте дисәң, эшәргә дие. Әтәм кайттымы дисәң, кайтты дие. Нишләй дисәң, әбекәй белән талаша дие. Нәмәкәйгә талаша дисәң, эшәргә акча сорый дие. Эшкән кешедә өмет юк инде. Убырыян түгел, өйен авып төшәр. Безнең авылның да чын леснигә. Эшә алкоголикка әйләнде бит. Хәзер бу нискә барып беләгенә укул кадатып йөри. Нигә эчмәскә эчәм шул, урмандагы агачларның һәр ботагы сайын бер бутылка эленеп тора миңа диеп әйтә диеп сөйләгәннәр шулмы? Шул. Катыным кеше белән йөргән сыман тыела, шуны үтерәсем килә диеп әйтә ди тагын. Ходаем үзең сакла, шамасын белеп эчәргә кирәк, шамасын. Белеп эчсәң дару, белмәсәң агы бит ул демәк керенәмәкәй. Мин аның пивасын үземдә эчәм. Кунакка барган сайын малайлар акча бирә. Мә инәй урамда йөргәндә рәхәтләнеп пива эчеп йөрик, курыкма. Монда синең белән ашка йөргән ахирәтләрен юк диләр. Нишләп кенә урамга чыганда, берәр бокал пива эчәм дә кайтам. Киленсез ми дә кала. Аларның фатиры парып дигән бакча янында гына бит. Шуның капка төбендә генә пива сатып торалар. Булса бик эчәр идек тә, монда кайтармыйлар шул пиваны. Монда кил әле, монда. Кил. Кичә Мәсьянны эт орнына сүгеп кайттым әле. Бәрәш, нигә тагын? Бик акыллы малай диләр бит аны. Амбар алдына барсам, яңгыр коя. Амбар ишек алдында тау хәтле тары өелеп ята. Өстенә ичмасам, салам да капламаганнар. Җырганак белән агып ята. Үзе каравыл өенә кергәндә утырган, кладовщик башы белән. Нәмә диде соң, син әйткәч? Бар, убирайса кайтып кит, дилаң булмасын монда дие. Менә имансыз. Алланың каһәре сугасын әстә икән. Тәүфиксыз. Әллә нәмә күреп үләр әле. Әпекәйнең кадерен белмәгән кешеме ни ул? Бер сөйләтергә әйтәм әле мин аны. Әләкләде дисә дия. Ник куркып торайым аннан? Бер
председатель капка төбеннән үткән саен машинасыннан төшеп, "Нихәл бабай, нихәл әби" дип кулын биреп, исәнләшмәенчә китмәк. Бик нык әйтәм әле мин аны. Бәй, шулай булмый, Түтәй. Әйт, бик ныклап әйт. Әйтәм. Түтәй, җизнәендәшә түгелме? Җизнәй, нәмәкәй дисең, Бүген көндез чәй эчмәйбезмени дие. Хәзер керәбез, хәзер. Син кереп самаварыңны гүжләтә тор. Бар. Җизнәй дә картайган инде. Баксы, җилкәләре төшкән, билләре бөкрәйгән. Алла гомерен бирсен. Картаймы инде. Яшың 85-кә җиткәч. Үзе шулай булса да бик көчле исәркәем. Җәйкене тагын 6 лау пешән шапты. Ат сырабаны ташыды, лапас түбәсенә өйде. Тамагына ашый бит ул. Аның менә гомер буена ашказаным авырта дип юри дә әйткәне булмады. Ә менә хылыгы үзгәрде. Анысы бар. Картайган сайын кешенең хылыгы әшәкеләнә икән, Хикмәт. Нервыдан икән ул, Түтәй. Карт кешенең нервысы бетә икән. Шулайдыр. Нервысы бөтенләй юк инде аның, хәзер бөтенләй юк. Син килгән чигенә әле мунча ягып кергән идек. Иләүкәдә утыра җизнәң, чабына. Эссе сал дие. Янып үләсем бит инде, Ходаем, төш тизрәк дип кычкырам. Төшү исендә дә юк. Бер аягыма эссе үтмәй, нишләп микән? Ник син ныклап чабып кар әле дие. Шабаем дип карасам, бер аягының уягын бөтенләй салмаган. Үтмәй дип, сәгать буе шул җылы ягын чабып утырган. Мискин. Аннан көч-хәл белән төште хәзер. Төшкәндә аягы шуып китте дә, кайнар су салган бидрәгә утырды. Әллә, үлдем, баш бетте дип кычкыра. Мин бидрәгә кулымны тыгып торган булам. Менә бит күпчек кайнар түгел, менә бит дигән булам. Аны көчкә кыендырдым. Киенә башлады бу хәзер. Син ыштанны тар итеп тегәсең. Алла бирса 3 метр ситсе аламда мәҗәгә илтеп киң итеп тектертәм дип җикернә башлады. Киләле, кигерт дие. Кигертәем дип барсам, аягына күлмәген киеп утыра. Бер җиңен ничек кирәк алай, тезенә хәтле кигер, икенче җиңен бөтенләй кия алмый. Тарта. Алланың кайһәре суккыры, ыштан балагын тар итеп гомер буена интектердең дие. Аннан чыкты да нервысыннандыр инде. Бал белән лимон белән бер үзе бер самовар чәй içеп бетерде. Мин ишәлмәй дә калдым. Нервыдан бу Түтәй. Нервыдан. Безнең авылның Мөхәттин нишләде дисең кыш көне. Ул да сугыштан нервым бетеп кайттым дие бит. Пишәнгә барганда, пишән тиягәндә бер киез катасы аягыннан салынган чыккан. Шуннан Uyğuda kiz qatası içində qalğan. Şərə ukşəsi bilən qarğa tik basıb şanası артından külə qaytıb kilgən buladı miskinkəy. Özü şunu sizməydi. Kiz qatası lapaslarında pişən boşatqan şaqtağına kelib çıqqan. Mənə bit ul nervin bitsə nəməkəylər qılana kişi. Hazır kirəbiz qar, hazır kirəbiz. Подпискага yazıldığız мәле, почта кирдеме? Кирде. Келин быел бик күп yazıldı. Әллә 13, әллә 15 тәңкәлек. Безнең җизнәң быел yazılmadı бугай әле. Әллә онытып килем икән? Календар да кирәк. Түтәй? Әнә, су буеннан бер машина килә. Балалар кайтмый микән? Кая? Әнә. Юк, бу магазинга товар китерә торган машина бугай. Инде иске шәйдә булса ярар ие. Балалар телеграмнарында әйткәннәр бит, төштән соң самолетка утырып кайтырбыз дигәннәр. Ул сәгать 13-тә генә киләле. Тизсез кайтып җитмәсләр әле. Мескеннәр, ниндәй ерак җирләрдән ел сайын бәрәңге алырга кайткан булалар. Әтәйләр, инәйләр интекмәсен дия торганнардыр инде. Шулай диләр. Бәрәңге дә утыртмагыз, мал да сырамагыз диләр. Күпме кирәк булса да акча җибәреп торыбыз диләр. Нинди интегүмени ул? Тән таза булганда, Аллага шөкер, бәрәңге дә утыртмай, пешәндә чапмай, утын да кисмәй ничек ятасың дие. Җизнәңнең аның гомер буена утырып торганы юк. Син үзең дә шулай инде Түтәй, тыңгысыз, икегез дә бер төрле. Тыңгысыз булмасаң дөнья көтеп булмай бит. Әле менә бу бәрәңге соң.
Балалар Юри шуның өчен бәрәңге алырга кайтабыз дип телеграм суккан. Кайтып кирсәләр, шаккатып бут чабарлар инде кайда бәрәңгегез диярләр. Бәй, аларны көтеп тик утырайыкмыни? Хәл кадәренчә кыймылдай торайык дип кенә тотынган идек тә. Бер башлагач әкренләп кими инде ул эш. Кибу генә түгел, хәзер бетә бит инде бөтен бакчагыз. Монда күп булса, ындыр табагы хәтле җир калды. Әйдә, бик ару булды, Аллага шөкер. Аларга бәрәңге алдырып ятырга, рәхәтләнеп, ял итеп, туйганчы йоклап китәрләр, Алла бирсә. Шәһәр халкы тәптә йоклап кына ята инде ул. Иртән торып сыер савасы, көтү чыгарасы юк. Эшләре дә әсмин әләп кенә. Шулай инде. Суда чыгып аласы юк бит аларның. Тоткасын бер дисәм, үзе шелтерәп ага. Карайлы тегене. Җизнәңне тагын баскычка чыгып баскан. Ник каршысында утырмасам, тамагымнан үтми инде аның. Әйдә, хәзер чыгабыз инде бу буразнаны. Хәзер керәбез. Шулай итәйек, түтәй. Җизнәйне залып тормайык. Көз. Көн кояшлы, җылы. Яулыкларын арттан гына бәйләгән ике әби шулпларын шылтырата бәрәңге ала. Алар артыннан суалчын чүпләп, кызыл кикрикле ак тавыклар ярып йөри. Бакча башындагы күрән читендә оя каз үрдәкләр ял итеп утыра. Авылның югарышында тук-тук яңа бура бурыйлар. Амбар алдында килтер-килтер будай җилгәрәләр. Басу түрендә тракторларның җир сөреп йөргәннәре күренә. Һавада кыйгак каңгылдашып, торыйк тыркылдашып, киек казлар белән торналар очып бара. Күкләр тыныч, җирләр, илләр тыныч. Тыныч җирдә, тыныч илдә ике әби бәрәңге ала. Сез язучы Газиз Мөхәммәтшинның «Ике әби бәрәңге ала» дигән хикәясе буенча